Көннің һәм төннің хәерле сәгатьләре сезгә, хөрмәтле Азатлык караучылары һәм тыңлаучылары. Азатлык сәхифәсендә бүген Шотландия турында сөйләшәбез. Ни өчен Шотландия бөтен дөнья кайный? Шотландия аерыла, Бөек Британия таркала. Кемгә кирәк бу? Кирәкме бу? Менә шушы сорауларга бүген студиянең ике кунагы белән җавап табарга тырышырбыз. Беренче кунагыбыз Новосибирскида туган, Глазгода, Шотландиядә университет бетергән һәм аспирантурада укыган, хәзер Кембридждә эшләүче галим Руслан Строганцев һәм Казанда федерализм һәм тарих белгече Айрат Фәйзрахман. Русланнан башлыйбыз. Руслан әйтче, менә шотландлар турында стереотиплар бик күп. Ирләр итәкләр кия, виски эчә, тавышлана, әллә нинди беркемдә аңламаган телдә сөйләшә. Синең хәзер инде Англиядә дә яшәгәч, чагыштыру мөмкинлегең бар, тәҗрибәң бар. Нинди кешеләр алар шотландлар? Исәнмесез, мин 4 ел укыдым Глазгода университетта. Но мин особой разницы не заметил. Мне кажется, но вискины яраталар. Вискины, сидрны, пивны яраталар. Эчерге яраталар. Үзләре кешеләр, изәлекле кешеләр, әдәпле кешеләр. Тәртипле дисең инде, аунап ишеп ятмыйлар. Но алар отличают себя от англичан. Англичанлар әйтәләр без британцы, а шотландцы әйтәләр юк, без сначала шотландцы, потом уже британцы. Руслан, әйтче, менә син хәзер инде берничә ел Кембридждә яшисең, аерма нәрсәдә яшәү, менә хәзер социаль аерма бармы, бәяләр, менә шундай әйберләрне дә сөйләшә безгә. Социальный халык Шотландия яхшырак, потому что аларны субсидия есть шотландская. И анда за образование бесплатное в университете для шотландцев. Медицинские услуги не платят они за рецепты. Зрение проверять не платят. И много где. Англичан кирәк түләргә, а в Шотландии это все бесплатно. Аңлашылды, алайса көрәшергә сәбәп бар монда. Ләкин икенче сорау, Айрат сиңа, Казанга сорау. Булар барсы да калачакмы, әгәр Шотландия бәйсез ил булса? Ачык чыганакларга караганда, Шотландиянең хәзерге вакытта, 10 ел эчендә үзенең бәйсез салым системасы барлыкка килде. Салым системасы аңа үзеңә шундый социаль учлай әйберләрне тормышка ашырырга мөмкинлек бирә. Мәгәр дә Шотландия нигезләрдән китсә, ул шу системаны үзендә саклап калыр дип уйлыйм. Ягъни аның икътисади көче потенциалы бар дисең инде Шотландиянең. Син менә белгеч буларак шушы тенденцияны ничек бәялисең? Менә Кырымнан алып, хәзер бит инде Испания, Бельгиядә сепаратизм идеяларына көчәйде, халык аерылып чыгарга теләгән халык илһам алды, илһамланды шушыннан. Хәзер менә Шотландия референдумы килә. Бу тарихның менә шушы чоры өчен хас әйберме, яисә барсы да очраклы рәвештә шулай бер күчкә иелдеме? Әлбәттә, бу безнең заманга хас әйбер. Бу бәйсезлек өчен көрәшләре 60-70 еллардан бик актив барып тора. Европаның үзендә барлыгы хәзерге вакытта барлыгы Европада 31 төбәк хәрәкәте бар. Ягъни Шотландия ашаган төбәк хәрәкәтләре алар Европада бик күп. Басклар или Каталония, Уэльс, Шотландия, Корсика, Сицилия, һәм башкалар. Алар барысы да үзенең азатлыгы дип әйтеп була, азатлыгы өчен көрәшәләр. Ләкин кайсы бирләре айрым бәйсез дәүләт төзү дип әйтәләр, кайсы бирләре
бар капитаннан мәгълүм итеп дип әйтәләр. Руслан, гафу, Руслан, сұрауым сиңа, менә син Кембриджда эшлисең, укыйсың, анда синең белән бергә эшләгән инглизләр, шотландлар түгел, инглизләр арасында бу турыда нәрсәләр сөйләшәләр? Ну, инглизләр решать не могут, но хотели бы, чтобы, конечно, Шотландия калды в составе. Аблай агрессив сөйләшүләр, ниндидер ачуланып сөйләшүләр ишетелмиме, сизелмиме? Юк, ачуланмалар, совсем ачуланмалар. Ачуланалар только, что анда бит шотландские депутатлар бар в парламенте английском. И что, ну, типа, шотландские депутатлар иногда голосуют за те решения, которые только в Англии касаются. Только по этому поводу. А так они очень переживают и не хотят, чтобы Шотландия отсоединилась. Менә соңгы фикер белешүләргә караганда, мин видеоларны да карадым да, алар Азатлыкның интернеттагы сәхифәсендә дә бар, azatlyk.org сәхифәсендә. Анда олырак буын, олырак кешеләр, алар Шотландиянең бәйсезлеген теләми. Алар Бөек Британияны үзләренең ватаны, үзләренең иле дип саный. Гәрчә алар шотландлар булса да, менә сезнең буын яшьләр барысы да әлбәттә без референдумда әйе бәйсезлекне яклап тавыш бирәбез ди. Менә шундый аерманы сизәсезме, Руслан? Старшее поколение алар будут голосовать против. Ну, минем арасында мин күрәмен, что половина на половину. Но менің контингентом, с кем я общаюсь университетта, большинство будут против голосовать. Инглизләр булганга, которые минем дустанлары Шотландияда, алар будут против голосовать. Но минем коллектив университетта укыдып, наверное, особенный, поэтому не репрезентативный. Ни өчен алар против, ни өчен алар якламый? Теге фәнгә зыяны килер, начар булыр дип уйлыйма? Юк, мне кажется, просто в научной сфере он более глобальный, и алар чувствует, что, ну, безгә белмиләр ничек алар булар. Наука тоже будет шотландцы национальная партия поддерживать также или не будет. Алар белмиләр. А все-таки Британия это какие-то гарантии, и для них большой риск. Айрат, ничек тә булса Татарстан белән чагыштырып, яисә параллель ясап, яисә капма-каршы куеп буламы Шотландияны? Там bir сөз әйтмәкче идем, әйтмәгән сүзем бар иде. Аны ничек карап була? Аны сепаратизмда әйтеп була, үз билгеләнеп. Мин күп уйладым, чагыштырдым, Татарстан белән чагыштырганда аермалар әлбәттә күрәсем. Теләк, бик зур теләк булса инде, Татарстан белән чагыштырып, охшашлыкларын табып була. Ләкин монда үзенә күрә үзенчәлекләре бар. Шотландиянең Россия, Британияны Россия белән чагыштырдым. Төп айырма шунда, ягъни Россиядә үз билгеләнү хукукын даулап чыккан кешегә сепаратист дип җәза бирәләр, Британиядә премьер-министр чыгып гаиләне таркатмагыз инде дигән ялварган чыгыш ясый. Төп айырма шунда дип әйтәсең килә инде, Айрат. Юк, шуны әйтәсем килми. Мәсәлән, Россиядә президентыбыз Владимир Владимирович 2003 елда да билгеләнү хукукы турында уңай фикерләр әйткән. Төрлечә була инде. Ничек сәяси вазгыяттан чыгалар. Мәсәлән, шул Кавказия, Төньяк Осетия, Кырым, алар әлбәттә Россия сәясәтчеләре өчен үз билгеләнү хукукына ия. Төбәкләргә
әлбәттә икенче кара. Шулай мин Русланга да бер сорау бирмәкче идем. Мөмкинме? Яшьләр, шул яшьләр Шотландия айрым телсез дәүләт өчен тавыш бирүчеләр, алар Шотландияны шул британское содружествода калдырасы киләләр, Британия союзында каламы ул Шотландия? Ну, ол бәйсезлек, ол про, прежде всего, экономическую независимость. Весь вопрос идет. Королевство остается. И ол айтады, что Елизавета будет безнан королева, и ничек в Канаде, ничек в Австралии, Шотландия остается. И в содружестве Commonwealth, и частью королевства. Минемчә дә соңгы фикер белешүләр дә шуны күрсәтә, шотландларның күбесе чыннан да ул Британ берлегендә калырга тели һәм ничектер патша бикәне үзенеке дип саный. Бу турыда Британ басмалары да күп язды һәм кызыклы фактлар чыга. Мисал өчен шаһзадә Уильям да хатыны белән Кейт белән тагын яңа бәби көтәләр икән. Шул имештер бик күп гәҗитләр язып чыкты. Инде менә бәлки яңа бәби берләштерер дә инде Шотландиянең күңеле йомшарда инде бәйсезлек алмаска дигән ниндидер өмет уянды күпләрдә. Алай да кырыс белдерүләр Шотландия ягыннан әлбәттә килә һәм компания соңгы көннәргә кадәр минемчә бик кызу барды. Компания өчен яклап хуплап йөрүчеләр өйгә йөреп, әле фикерен, карашын әйеме юкмы дип әйтелгән белмәгән кешеләр белән аерым очрашып сөйләште һәм бу бит 4 миллионнан артык кеше. Шуның өчен бу бик кызыклы тәрәккыят. Шушы көннәрдә без аны карыйбыз һәм әгәр дә әйе дип әйтсә дә Шотландия 18 сентябрьдә әле 18 ай, ел ярым Шотландия бәйсезлек игълан итә алмый. Чөнки нәкъ 18 ай вакыт бирелгән Лондон белән бөтен мөнәсәбәтләрне карап чыгарга, анда карап чыгасы әйберләр бик күп. Икътисади мөнәсәбәтләр турында сүз барганда, үзегез беләсез, икътисади ниндидер акча, банклар мәсьәләләре, шулаймы, Руслан? Тагын нәрсә үзгәрәчәк? Әгәр дә әйе дигән күпчелек әйе дип тавыш бирсә, Руслан, ниләр үзгәрәчәк? Ну, прежде всего, у акча турында премьер-министр Камерона это айтасыз, фунт стерлингов не можете больше пользоваться. А премьер-министр Шотландии это сіз не посмеете, потому что это вам самим хуже будет. Анан соң еще банный вопрос. Шотландия не хочет ядерный арсенал, то есть там ядерные подлодки в Глазго стоят, британский ядерный щит. Шотландия это без, если бәйсезлек була, без будем безъядерной страной. И придется тогда переезжать. То есть Кэмананс бит күп акча тыра новую базу построить для ядерных подлодок. Шулай итеп, әйе, хәл итәсе мәсьәләләр бик күп. Айрат, синең тагын берәр нәрсә өстәп куясың киләме буларга? Мен шул хәзер генә әйткән сүзләргә тукталасым килә. Шул Британия берлеге турында әйткәндә, мәсәлән, союз таркалган, безнең Советлар Союзы таркалганда, шундый берлекне төзәргә омтылышлар булды. Әмма ләкин кешеләрне акламады һәм шундый берлек барлыкка килә алмады. Һәм әгәр дә без Шотландияны Советлар Союзынан союздаш республикаларны китүе белән чагыштырсак, бу хәлләрне әлбәттә Советлар Союзының язмышы әлбәттә ул икенче төрле, бу күпкә драматик хәлдә булды бу китүләр.
Шотландия Британия берлегендә калып, ул әле Европа берлегендә дә калырга мөмкин. Европа берлегендә калса, аның Англия белән элемтәләре бик тыгыз кала. Һәм бу чынлап дигәндә аерым бәйсез суверен дәүләт булыр дип әйтеп булмый. Бу хәзерге вакытта инде бөтен нәрсә бәйләнгән, интеграциядә бара. Һәм шулык моны сепаратизм дип әйтеп булмый, мәсәлән, әйтәсен. Мин Русланга сорау бирә аламмы? Аласың, әлбәттә. Сорасың. Руслан, менә Шотландиядә ничек шотланд теле ул ишетеләме? Аерым мәгариф системасы образования шотланд телендә бармы? Юк, шотланд теле ул совсем беркем дә сөйләшми. Аның только, в Глазго, в Эдинбурге мин ишетмәдем шотландский телне. Только когда высоко в горы, на север туда пойдешь, только тогда. То есть в этом плане в Уэльсе он гораздо больше ишетеля, и каждые вывески в Уэльсе на шотландском, на уэльском. Шотландцы в школе, не знаю, по-моему, тоже не учат. Руслан, әгәр Шотландия бәйсез булса, суверен дәүләт булса, тел күбрәк үсер идеме? Развитие языка будет? Юк, уламыймын, что ул беркем дә не использует ул телне. Теләкләре дә юк. Шуны әйтәсе идем, әгәр дә без шул Татарстан белән чагыштырсак, милли республикалар белән чагыштырсак, Рәсәйдә, безнең кайсы бер очракларда шартларыбыз хәтта яхшырак. Безнең үзебез милли мәгариф системасы бар. Безнең хакимият органнары кайсы бер очракларда хәтта суверенлырак дип әйтеп була. Шотландиянең үз бәйсезлеге өчен көрәшү беренче чиратта ул икътисади автономия өчен көрәшү. Шуны әйтмәкче идем. Әгәр дә башка мисалларны карасак Европада, бар сәяси проектлар, сәяси автономия өчен көрәшү, шул Каталония, шул баскалар иде. Шул Франциядә, Италиядә булган автономиялар, алар сәяси, беренче чиратта сәяси автономия өчен көрәшә. Шуңа күрә кайсы бер сепаратист яклы кешеләр, алар өчен Шотландия беренчедә була алмый дип уйлыйм. Шотландиядә, мәсәлән, шул тел өчен шартлар бар ул, әлбәттә, әмма теләкләре юк. Шул хартия, төбәк телләр, Европаның төбәк телләр хартиясы ул имзаланган, ул Великобританиядә, Бөек Британиядә эшли, тормышка ашырылган, әмма ләкин шартлар булса да, шотланд милләтенә милләти өчен тәрбиш булмас дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт. Кунаклар Кембриджда Руслан Строганцев, Казанда Айрат Фәйзрахман һәм Азатлыкның Прага студиясендә мин Алсу Кырмаш. Сау булыгыз.